Узган җомга көнне Янтуган авылында шатлыклы вакыйга булды. Бердәм Русия сәяси партиясының реаль эшләр проекты буенча капиталь ремонттан соң фельдшер-акушерлык пункты ачылды. Ремонтны Сүлте авыл биләмәсе хакимиятенең уңган егетләре Фәгыйль Хафизов, Ильяс Фахруллин, Раил Миңнуллин, Назиф Сабиров башкарган. Алар тиз арада һәм сыйфатлы итеп җылыту, электр системасын, канализация үткәргән. Стеналарны штукатуркалаган һәм идәннәрне бетонлап, линолеум җәйгән. Авылның хатын-кызлары буяу эшләрендә ярдәм иткән. Авыл халкының сәламәтлеге сагында тәҗрибәле фельдшер Альбина Мустафина тора. Шушындай матур фапларда эшләргә язсын бөтен кешегә дә дип әйтәсе килә. Бөтен условиясы булган, жылы суы бар, салкын суы бар, канализациясы чыккан, санпинга туры килгән матур фап ачтылар. Ләкин монда сулай югы, канализациялар юк, салкын фап инде. Хәзер бөтен условиясы да бар. Авыл халкы өчен нык зур куаныш дип әйтәсем килә. Авылның күпчелек өлешен өлкән яшьтәгеләр тәшкил итә. 18 яшьтән 59 яшькә чаклы 56 кеше, хатын-кызлар 18-дән 54-кә 34 кеше, ирләр 60 яшьтән югарырак 17, хатын-кызлар 55 яшьтән соң югарырак 30, моннан 7 бала бар. Бөтенесе балалар белән 44 население. Бүгенге көндә авыл халкы арасында яман вирус хакында аңлату эшләре алып барыла. Без обслуживать итәбез күбрәк пенсионерларны. Шушындай әлеширләр вакытында аңлату эшләре алып барабыз. Өйләрдән чыкмаска дип әйтәбез, маскалар белән, перчаткалар белән йөрергә кушабыз инде. Процедураларны өйләргә күбрәк барып эшләйбез, вызовларны да өйләрдә эшләйбез инде. Янтуган халкы шушы фап ачылган нык куаныр дип уйлыйм. Без дә авыл халкы капиталь ремонттан соң якты, күркәм, матур, җылы фельдшер-акушерлык пункты ачылуына бик шат дип уйлыйбыз. Һәм яшьлегендә сайлаган һөнәренә тугры калган, көнне төнгә ялгап эшләгән Альбина Муллахмәт кызына тынгысыз авыр эшендә уңышлар, авыл халкына яман җирләргә бирешмәвен, сау-сәламәт булуларын теләп калабыз. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.